Хайрлы күн, исәмсез коллегалар, добрый день, коллеги. Сегодня в пресс-центре Татар-Информ пресс-конференция, посвященная 5-й национальной музыкальной премии Булгар радиосы «Алтын йылдыз». Бүгін 5-ші милли музыкаль премиясына, Булгар радиосының 5-ші милли музыкаль премиясына бағышланған матбуат конференциясы. Я представлю спикеров на русском, потому что на табличках написано на татарском, коллеги, кому надо татарское написание. Итак, заместитель генерального директора телерадиокомпании «Новый век» Хайдарова Наиля Зулькарамовна, Ильфар Ильдусович Каримов, главный редактор, продюсер Булгар радиоса, Ильфак Хафизов, ведущий Булгар радиоса, режиссер, сценарист 5-й национальной музыкальной премии, Ильсия Бадардинова, лауреат 5-й национальной музыкальной премии, Венера Ганиева Ахатовна, лауреат 5-й национальной премии, лауреат премии имени Тукая, наш профессор Марат Мухин, аранжировщик, и Ильназ Бах, он тоже лауреат нынешней премии. Первый вопрос Наиля Зулькарамовна сізге болыр. Бірінші сұрау, биылғы музыкаль премияның өзенчәліклері турында сөйлесеңіз еді. Расскажите, пожалуйста, об особенностях музыкальной премии. 5-й музыкальной премии «Алтын йылдыз». Хайрлы күн, добрый день, уважаемые коллеги. В этом году у нас 5-я церемония награждения уже милли музыкаль премия Булгар радиоса. Мы награждаем не только исполнителей, но и людей, которые имеют непосредственное отношение к современной татарской музыке. В прошлом году у нас была специальная номинация «Продюсер года». В этом году у нас среди специальных номинаций это «Аранжировщик года» Марат Мухин, который здесь присутствует, является лауреатом. Кроме этого, лучший композитор и лучший певец по версии Булгар радиоса. Что такое версия Булгар радиоса? В процессе подготовки к церемонии награждения мы провели очень большую работу по подсчету голосов наших радиослушателей, телезрителей. В первую очередь, это, конечно, те голоса, которые отдают наши телезрители и радиослушатели в рамках проекта «Кайнар-хит». Кроме того, был произведен подсчет всех голосов, СМС-голосование. Также мы анализировали предпочтения зрителей и слушателей через наши социальные сети, через сайты. Подсчитывали также голоса тех людей, которые подают заявки на наши радиопрограммы и так далее. В результате у нас определен был список, порядка 35 человек, которые являются лауреатами этой премии 2017 года. Спасибо, рахмет. Ильфар сұрау сізге болар. Биыл премияға неше ижадшы дәғуа етті, һәм оның нешесі музыкаль премия лауреаты болашақ? Біздің биыл барлығы 35 номинацияда лауреатлар белгіленешек. Алар арасында енді еткені беше барысы да жыршылар ғана түгіл, шулай оқ шиғыр авторлары да бар. Айтейік, енді биыл бірінші тапқыр біз аранжировка столарында белгілеп өтірге болдық. Айтейік, мына Марат Мухин, енді барыбызда яқшы біледір. Татар эстрадасында жырланған көп жырларының аранжировкасы мына Марат Мухин студиясында эшләнгән. Мен ақылса енді бұл дұрыстан да премияға лайықлы факт деп санадық біз. Шолар арасынан яқынша 30-ға яқынын мына жыршылар, енді қолғанлары айткенімше шиғыр авторы Ринат Муслимов, енді ол біздің шулай оқ көп жырлар, популяр жырлар автор боларақ танылған шәхіс, аранжировка ұстасы, шулай оқ музыка, композитор, татар сәңғаты, татар музыкасы сәңғатына зор үлеш кірткен композиторларында белгілеп өтешек біз. Барлық 35 номинация болашақ. Рахмет. Следующий вопрос, Ильфак. Сізге болар? В пресс-релизе написано, что в этом году привлечена московская команда. Расскажите, пожалуйста, чем она занимается, что это за команда и как это отразится на сценарии мероприятия? По сценарию мероприятия, конечно же, они мало чем задействованы больше в создании эффекта шоу. Все равно мы хотим, чтобы это было красочно, зрелищно, и без эффектов это будет как-то суховато. Понятное дело, что милли премия – это душевное, наше народное, то, что мы любим, то, что татарское, наше.
с души идет. Но все равно, я так думаю, что наше радио и вот это само Милли премия 5-й год, 5-й раз проводится, и она идет, движется вперед. С этим я хочу сказать, что мы идем в ногу со временем. Нужна красочность, она у нас будет. Шулай да менә сәхнәдә алып баручылар ничек эшләячәк? Инде без пресс-релиздан беләбез, кемнәр алып барачак бу тантананы, нинди рәвешле алып бару булачак ул? Алар парлашып эшләячәкме гадәттәгечә, әллә башкачамы быел? Башкача парлашып та чыгабыз, аерым-аерымда парларны да бүләбез, будем меняться парами. Хочется акцентировать на том, что в прошлом году у нас было поколение, то есть спор поколения. Ололар, уртабун, хам яшляр. А в этом году мы узнали, мы же стараемся общаться с народом и узнали, что Харбер кишенин, извините, перед на татарский, кишенин бір еш, бір буында да бәхәс барлыкка килә. Споры внутри себя. Поэтому даже если мы 4 ведущих по возрасту одинаковые, но мы разные. И люди разные, мы хотим вот это подчеркнуть. И у нас спор, весь этот конфликт получается, ну, скажем так, конфликт концерта строится на этом. То есть каждый человек может сказать свое мнение, и это учитывается. Рахмат. Коллеги, давайте договоримся и со спикерами, что если отвечать на вопрос и на русском, и на татарском, вы согласны? Потому что и синхроны нужны на 2 языках. Следующий вопрос, Венера Ахатовна, вам. Сұрау татарша айтам, сіз енді жауап бергенде татарша да русша жауап беруге тырышыңыз, ярыйма? Менә мындай милли музыкаль премия, татар жырының дәрәҗәсен, татар җырчыларның дәрәҗәсен күтәрә дип саныйсызмы һәм ни рәвешле күтәрә? Чөнки хәзер төрле бәйгеләр, конкурслар бик күп. Менә бу премия турында сүз бара. Бұл сұрауға жауап берген үшін мен сөзіне шуннан башласам келе. Быйыл менің үшін бик истәлекле ел. Мында 35 ел менің ижатыма, 20 ел менің кафедрага, ул җырчылар әзерләү кафедрасына, һәм инде милли музыкаль премияга 5 ел юбилейлар. Мин хәзер күбрәк үзем өчен түгел, үземнең шәкертләрем өчен шатланам. Менә шундый премия, шушы проектларда катнашып, җиңгәннәре өчен конкурслардамы, гомумән хәзер инде соңгы вакытта мин алар белән яшим гомумән. Әлбәттә, ул бик зур дәрәҗә мондый премияларда катнашу. Яшьләргә генә түгел, безнең, мин инде үземне хәзер урта буында дип тә әйтә алмыйм. Монда уже мин бу концертта катнашучылар арасында без Хәмдүнә белән икебез генә уллар инде монда. Шуңа күрә без монда рулевойлар дип әйтәм инде. Аксакаллар. Әлбәттә, бик зур дәрәҗә. Бу бик шатлыклы көн. Мин шатланам, укучыларым өчен шатланам, без алар белән бер сәхнәдә. Бу проект, дөрестән дә менә бөтен проектның, һәрбер проект аерылып тора. Бер проект икенчесеннән аерыла, үзенең максатлары белән, үзенең үзенең бу проектны уздыруда үзенең ни бар инде, үзенең видение, нәрсә ул видение татарча, караш, Монда инде менә милли музыкаль премия, милли, бу әлбәттә төп максат монда безнең милли моңнарыбызны, җырларыбыз, аша телебезне, гырыф-гадәтләребезне саклап, менә киләсе алдагы буыннарга җиткерү. Бу инде менә төп шундый максат. Нәрсә әйтим? Җырның дәрәҗәсен Жыр дәрәҗәсе, менә беләсезме? Бүген көндә гомумән сорау. Менә бу бик ни бит инде. Менә мондый проектларда бер генә җиңүче булырга тиеш түгел. Һәм менә быелгы проектның үзенчәлеге шунда, монда нәкъ менә җырның авторларын күздә тоту бит инде. Аның бит инде шагыйрь, композитор, иң мөһиме ул бит әле аранжировщик. Безнең аранжировщиклар
Кызганычка каршы аранжировщиклар мектеби гомумән безнең республикада юк. Менә самоучкалар, менә безнең Мухин утравындаймы. Ул безнең инде республикада иңнәрдән санала. Аңа чират бер елга алдан төзелеп куя. Менә минемчә республикада менә бу мәктәпне ниндидер ул нинди рәвештә булыр, консерваториядә, училищеда булырмы? Андый мәктәп ачырга кирәк. Менә аранжировщиктан бик күп нәрсә тора бит. Ул бит менә Мухин ул 3 нотадан торган җырны да ул шедевр ясарга мөмкин. Менә шуның белән дә җырның дәрәҗәсе, популярлыгы менә шуннан тора. Монда җыр ул бәхетле җыр була ул. Счастливая песня получается, когда включается исполнитель однозначно композитор, поэт, аранжировщик. Вот тогда это полноценная, получается, победа песни. И очень отрадно, что во время, вот скажем, когда отбираются песни, идет ведь живое, прямое общение со зрителями, которые смотрят эту передачу, хит-парад. Мы видим уже, какие в приоритете, какие песни, они являются просто концертное исполнение или же украшенные этими видео, клиплар белән инде, вот, и, ну, в общем, идет прямое голосование, и это победители не судят, как говорится, народ у нас является именно судьями. И вот в отличие от других проектов, наверное, это самый такой, ну, демократичный, самый гуманный, правильный вот этот вот проект является. Спасибо, Булда. Рахмет. Әлі сұраулар журналистлардан да булыр, коллеги тоже будут задавать вопросы вам. Если вам вопрос, как вы считаете, почему зрители должны прийти именно вот на эту церемонию, посетить именно этот концерт? Мен хайырлы күн һәм баршагызга да. Мен Венера хатыным белән килешәм. Чынлап та һәрбер проектның үзенең җаны була. Үзенең юнәлеше була, үзенең карашы була. Беренчедән әйтергә кирәк, әгәр дә безнең республикабызда мондый чаралар берничә икән бүгенге көндә, бу бик кирәкле эштер дип саныйм, чөнки конкуренция булган саен һәрбер премияның дәрәҗәсе арта, сыйфаты арта. Конкуренция бик кирәк нәрсә. Менә мәсәлән, нәк бу премиягә килгәндә, милли музыкаль премиягә килгәндә, мин бөтен җаным тәнем белән ышанам, чынлап та халык сайлап алган җырлар икәненә, беренчедән. Икенчедән, бу җанлы бер төрле. Мин гомумән Болгар радиосына килгәндә дә мин киләм, барып кайтам әле дип, кайтып киләм әле дип сөйлисе килә, чөнки анда җылы, анда рәхәт, анда өйдәге кебек. Аларның эшли торган кешеләреннән дә тора, һәм гомумән концепциясеннән тора. Халык белән бер рәттән һәм җанлы, үзебезчә, милли. Менә монардан да туры дөрес исем булырга мөмкин түгел, милли премия. Аермасы шулдыр дип уйлыйм. Чынлап та халык белән милли һәм җанлы. Рәхмәт. Мөмкин булса русчада телевидение өчен. Шуның тәрҗемәсен мөмкин булса. Чөнки ул телерадиокомпания җитәкчелегенең теләге иде пресс-конференцияны русча уздыру, шуңа күрә. Һәм гафу сөйләгәндә менә бу якка карап сөйләгез әле камерага, камералар ягына, менә сезгә борылып түгел, менә бу якка карап. Рәхмәт. Аңлашылды. Ну, во-первых, я хочу сказать, что если у нас в данное время в республике существует несколько премий, это очень хорошо, это здорово, потому что это живая конкуренция, а каждая конкуренция порождает качество, я так думаю. То, что относится именно к милли музыкаль премии, я уверена, я надеюсь, нет, я все-таки уверена, что все это делается, исходит от народа. Я надеюсь, что выбирают не несколько человек, а все-таки народ. Потому что мы до последних дней не знаем, участвуем ли мы
с какой песней выступать будем, или там некоторые моменты. И поэтому думаем, что все-таки до последнего решает народ. Я никогда не говорю, я схожу-ка на Булгар-радио, я хочу всегда говорить, я прихожу туда как домой, потому что там тепло, потому что там наши люди. Это, наверное, зависит все-таки и от руководства, и от работников, и от дикторов, которые всегда встречают с любовью. И премия, Милли Музыкаль премия всегда тоже делается с любовью, с народом и для народа. Спасибо. Я очень горда, я очень люблю эту премию. Спасибо. Илназ, сұрау сізге болар. Сіз милли яры татарша милли музыкаль премия бәйгесендә сіз ничәнче тапкыр катнашасыз? Һәм быел нинди номинациядә катнашасыз? Көндәшләрегезне беләсезме? Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Нәрсә дип әйтергә, бу сорауга көндәшләрне беләсезме дип ишеткәләдем. Кемнәр? Сер булмаса. Ансалы ахырга хәле үземдә теге юк әйтмим. Бәлкем алар булмас, бәлкем мин булмам, әле бит әле менә 70 соңгы көнгә хәтле безнең әле шушы теге халык тамашачы тарафыннан әле сайлану бара. Һәм әйтәсе килә, мин беренче тапкыр быел әлеге премиядә, һәм соңгысы булмаса гына ярар я. Шулай сорауга дөрес биттеме? Шуны хәтле. Ярый. Ярый, без канагать. Первый раз на премии, я первый раз участвую в этом проекте. Да, Аллаха шүкір, менә самый хотя бы юбилейна эләктем, Аллаха шүкір, 5-шегә. Әйбәт. Спасибо, рахмат. Марат, инде сезгә дә сорау, быел премиядә беренче мәртәбә аранжировщикларын да билгеләп үтәләр. Бу кирәк идеме сезнеңчә? Һәм менә тагын бер сорау, Венера Ганиева әйтте, аранжировщиклар иң яхшысы Марат дип әйтте, иң яхшысы Марат Мухин дип әйтте. Ә монда бит инде ниндидер көндәшлек кирәк бәйге булгач. Сез көндәшләрегезне беләсезме? Һәм аларны бүгенге көндә, бәлки алар премиядә катнашмаса да, кемнәрне көндәш дип саныйсыз бүгенге көндә? Гомумән, татар аранжировка мәктәбе ни дәрәҗәдә бүген Казанда үскән? Менә шул хакта да ишетәсе килә. Аранжировка, җыр аранжировкасының кыйммәте турында. Чөнки менә журналистлар да игътибар итсеннәр иде моңа. Так. Хәерле көн, исәнмесез? Беренче сорау буенча кирәк булып безгә юкмы? Ул безгә әлбәттә кирәк. Менә шул тора теге организаторлар әйттеләр, менә шулай, син номинант. Вот минем өчен ул бик мөһим. Нәрсә ул безгә бик приятно дип әйтик. Чөнки безнең шул аранжировщик профессиясе ул шундый һәрвакытта шундый теневой структурада иде дип әйтәм соң. Күләгәдә кала. Чөнки ел сайын ниндидер премия, песня года, Милли Музыкаль премия үткәрелә һәм обычно кемнәрне әйтәләр. Менә шундый җыр авторлары, шул автор ки шигырьләре тегесе язган и все, шуның белән бетә. Вот. Инде бүген Венера апа әйткән, аранжировкадан күп тора дип, ул әлбәттә шулай. Элек байнысардан торадыр, аранжировкадан тора. Ул ничек дип әйтим? Аранжировка ул я чыгара җырны, я үтерә. Әйе. Ничектер шулай. И минем өчен ул бик ничектер шундый важный мөһим адым тормышта шул премия. Һәм барлык кешегә просто рәхмәт әйтәсе килә. Менә шулай. Рәхмәт. Һәм икенче сорау ни дип була? Мөмкин булса, монысын русчада әйтсәгез, чөнки коллегалар на русском, пожалуйста. Так, важно ли для это для нас? Да, для нас это важно. То, что была в этом году создана такая категория, как лучший аранжировщик. Почему? Потому что чаще всего эта профессия остается немножко в тени, и на
ежегодных каких-то крупных фестивалях, мероприятиях обычно объявляются имена композиторов и авторов какого-то произведения, песни в данном случае. Вот. И что хочется сказать, то что от аранжировки очень много зависит. Она либо правильно преподносит песню, а также исполнителя, либо наоборот все это может закопаться глубоко в землю, и песня просто не дойдет и не будет понята, и не примут, не поймут. Вот как-то так. Спасибо. А знаете ли вы, кто еще участвует в этой номинации «Лучший аранжировщик» в этом году? Нет, такой информации у меня нет. Ильфар, бәлки сіз әйтерсіз, неше кіші дағуақлар бұл? Білесізме, инде хәзер дағуақлаушылар арасында бір марат қана қалды, чөнки инде біз финалға якынлашабыз. Инде келесі атнада 9 декабрь көне безнең бүләкләү тантанасы булачак. Без беренче чиратта ни өчен менә Марат Мухин кандидатурасында тукталдык. Без күзәтеп чыктык, дөрестән дә Кайнар хиттә җиңү яулаган җырларны да. Һәм аларның күбесе менә Марат Мухин аранжировкасында иде. Шуңа күрә инде быел көндәшләрсез әлеге номинациядә Марат Мухин җиңде. Шулай да барыбер бу чыннан да яңалык, татар дөньясында да, җыр дөньясында да аранжировщикны билгеләп. Тик әле миңа калса, бүләкләргә кирәкле аранжировка столары әле бездә бар. Марат Мухин белән генә шикләнми, инде киләсе елларда без аларны да халыкка танытырбыз дип уйлыйм. Рәхмәт, спасибо. Перейдем к вопросам коллег, пожалуйста. Вопросы? Можно? Рамиль Шайдуллин, ТНВ, Новости Татарстана. Вопрос, наверное, к вам, Ильфар. Вы говорили о концепции самого фестиваля. Все знают, что в этом году на татарской эстраде появились такие некие тренды, скажем, на смешение стилей. Татарскую музыку мешали с джазом, на неожиданные дуэты. Зрелое и молодое поколение встречается на одной сцене. Вот вопрос, будет ли подобное представлено на сцене предстоящего фестиваля или что-то другое, чем вы готовы удивлять публику? Спасибо. Скорее всего, смешения не будет, так как у нас премия Милли премия, и все-таки мы акцентируем внимание именно на национальной музыке. У нас уже есть другие фестивали, где происходит смешение стилей, поэтому мы не хотим их повторять. Что касается интересных дуэтов, то да, дуэты будут. Допустим, Венера Хатанаганиева, как уже она сказала, она является профессором, преподавателем, и она выпустила на большую сцену очень много известных, талантливых певцов, и одним из номеров будет как раз-таки дуэт Венеры Ганиевой с ее учеником. Спасибо. Вопрос от Булгар радиосы, Шулпан. Минем дә сорауым Ильфарга. Ильфар менә әлеге милли музыкаль премияга халык сайлап алды дип җырларны дип әйттегез. Халык Булгар радиосы тыңлаучылары нинди җырларны күбрәк ярата, нинди темалары? Ир-ат җырчылар яраталармы, хатын-кыз җырчылар яратамы, өлкән буыннымы, яшьрәкләрнеме? Шул турыда рәхмәт. Беләсезме, Шулпан, миңа калса, халыкның бер юнәлештә генә менә шушы җырчыны гына, менә шушы стильне гына яратмый. Бик күп төрле, чөнки Булгар радиосының тыңлаучылары төрле яшьтә. Безне инде яшьләр дә тыңлый, урта буында, өлкәннәр дә яратып тыңлый. Шуңа күрә менә бу җырчыны гына аеруча яраталар, менә бу җырны гына, менә бу теманы гына яраталар дип мин хәзер кистереп әйтә алмыйм. Инде ул, мәсәлән, җырлы сәлам тапшыруларына килгәндә, күбрәк туганнар, әти-әни турында җырлар сорала һичшиксез. Инде, мәсәлән, кич белән, яшьләр белән аралаша торган эфир вакытында, интернет ярдәмендә аралаша торган эфир вакытында монда инде күбрәк яшь башкаручылар, әле яңа танылып килүче җырчыларны гына да сораучылар бар. Шуңа күрә аерым менә бу җырчыны, менә бу җырны гына сорыйлар дип әйтеп булмый. Рәхмәт, Ильфар. Сорау Сөембикә журналыннан. Хәерле көн. Көне буе татарча сөйләп торган, әйме? Bütün тыңлаучысы татар булган һәм менә милли премия бирергә җыенган радио җитәкчеләренең журналистлар белән күзгә күз карашып сөйләшкәндә ни өчендер аралашу өчен рус теле сайлауның сәбәбен әйтә аласызмы? Без аралашу өчен рус теле генә сайламадык. Инде безгә әйттеләр, монда рус телле журналистлар да булачак дип, шуңа күрә аралашканда аңлашылмаучанлыклар калмасын өчен без кирәк булса рус телендә дә җавап бирәбез, кирәк булса татар телендә дә җавап бирәбез. Чөнки без ике телле дәүләттә яшибез, әлегә Аллаһка шөкер. Рәхмәт. Инде аңлашылу өчен, монда бит мин уйлыйм, яңалыклар программасында күрсәтеләчәк татарча, русча. Шуңа күрә
Biz endi hurmat etarga tiyиш, shulay ruscha tanlovchi, ruscha qora aytaylik tomoshachilarni televizor. Ruschaga сөйләү монда инде ул әлбәттә бар, башка вакытта да, ләкин алдан ук biz бүген русча гына җавап бирәбез, рус телендә барачак дип әйтеп әле андый булганы юк иде. Чөнки анонслар таратылды рус телендә, һәм пресс-релизларда рус телендә, шуңа шундый сорау туа журналистлар. Телдә без бик бәхетле. Бу республикада русчада сөйләшә беләбез, татарча да сөйләшә беләбез. Шулай бит? Әлбәттә. На языке Пушкина, на языке Тукая дигәндәй. Инде Илфар, сезгә булыр сорау, менә быелгы премияның сәхнә бизәлеше буенча үзенчәлекләр булачакмы? Һәм инде шундыйрак сорау, кайбер җырчылар башка төрле конкурсларда катнаша, шул ук Ришат Төхвәтуллин менә ике конкурсның да ничектер йөзе буларак тәкъдим ителә. Менә бу ничегрәк сез карыйсыз менә мондый конкуренция дип әйтик инде, менә бу җырчылар арасында булган һәм ничегрәк менә моны бәялисез аның. Бер җырчының берничә конкурста катнашуын дип әйтик. Беренче сорау сәхнә бизәлеше буенча инде әйткәнебезчә, безнең быел ут һәм видео экраннар белән Мәскәүдән килгән фирма шөгыльләнәчәк. Алар инде федераль каналларда төрле проектларда катнашкан фирма. Шуңа күрә ут куелышында төрле махсус эффектларда үзенчәлек булыр дип уйлыйм. Инде җырчыларга килгәндә Ришат Төхвәтуллин безнең милли премияда да катнаша, башкаларында да. Ул бүген көндә иң популяр җырларның берсе. Мәсәлән, инде җырчыларның берсе, әгәр дә без аны билгеләп үтәбез икән, менә халык аны ярата дип, миңа калса инде башка премияларның да, музыкаль премияларның да моны эшләргә хокукы бардыр, чөнки ул бүген көндә иң популяр җырчы булып санала. Рәхмәт, коллегалар, тагын сорау. Рәхим итегез, Илмира. Кайдан икәнегезне? Хәерле көн, Илмира Саляхова, Ирек мәйданы газетасы журналисты. Сер булмаса, менә шу фестивальне оештыру быел күпмегә төшә? Бу инде коммерция сер булып кала. Без түгел соннарны әлбәттә әйтә алмыйбыз. Нинди дә булса соннар әйтегез. Мәсәлән, җырчыларның күлмәкләре ничә сумлык? Образлар ничә сумлык? Чөнки журналистларны кызыксындыра, мине дә кызыксындыра ул сорау. Бик кыйммәтле фестиваль мөһиммен. Biz үзебезнең күлмәкләрне киябез. Үзебезнең костюм ботинкаларны алып баручылар безнең, алар инде шундый менә үзенчәлекле булырга тиешләр. Алар чөнки бу проектның йөзен тәшкил итәләр һәм менә аларга инде күбрәк басым булыр дип уйлыйм, аларның костюмнарына. Чөнки алар дүртәү була бит, диме? Безнең быел милли премияның стилисты Наҗия Галимова, инде аны күпләр беләдер, ул нәкъ менә милли стильдә иҗат итүче рәссам дизайнерларның берсе. Нәкъ менә аның белән киңәшләшеп, алып баручыларның образлары аның ярдәмендә тудырылачак. Алып баручылар, безнең Болгар радиосы алып баручылары Илфак Хафизов, Лейсан Гарифуллина, Гөлназ Файзрахманова һәм мин, Илфар. Рәхмәт. Тагын сораулар, еще вопросы, коллеги? Если вопросов нет, завершаем. Илназ бакка бер сорау биреп китик. Илназ, син инде ничә еллар дәвамында башка төрле премиялар лауреаты булып килдең. Инде менә хәзер быел алда барса милли музыкаль премия лауреаты булырга җыенасың. Менә синең өчен ничегрәк менә бу үзгәреш һәм саныйсыңмы менә татар җырчылары арасында ничектер менә шундый гомуми премия булырга тиеш дип, менә бу якта ничегрәк менә теге бүленешкә килгәндә дип әйтик инде бүгенге көндә. Гомуми генә премия булырга тиеш түгелдер инде ул, Нияз, чөнки җырчылар да күп, тамашачылар да күп, җырлар да күп һәм конкуренциялар да булырга тиеш. Ул гомуми берәү генә булса, ул дөрес булмас, ул конкуренция булмас һәм шулай ук теге җырчылар арасында да бераз гына булса да конкуренция бар. Мәсәлән, бүген кемдер кайсыдыр җырчы бер төрле премияда, икенче җырчы икенче төрле премияда, кемнәрдер әле бәхетенә каршы бәлкем ләкмәгән кешеләр дә бар. Шулай бит, шуңа күрә мин инде менә Илфар белән кушылып, дөрестән дә бөтен тамашачылар төрле концертларга җырлыйлар. Кайбер концертларда шул ук бер кешене дә күрергә мөмкин, кайбер концертларда төрле кеше килә. Шулай бит. Шуңа күрә мин уйлыйм инде ул теге төрле җырчы төрле премияда катнашырга тиеш һәм ул төрле җыр белән катнашырга тиеш һәм ул премиялар булырга тиеш. Алар күбрәк булган саен ул ничектер теге алга китеш була. Аның бит әле бөтен премияда теге гомерен санап бетереп булмый. Ул бүген булырга может премия, ниндидер булса премия, икенче елга инде ул булмаска да мөмкин. Ул бит әле бер җырчыдан гына да һәм җитәкчеләрдән генә дә тормый. Ул шулай ук теге финанс чыгымнары бар, аның башка төрле чыгымнары бар. Шуңа күрә мин уйлыйм ул теге нәрсә дип әйтим, кирәкле бер.
Білесің, Рахмат. мен давам етіп, шоны істейсем келе. Мына бұл милли премия проектының өзіншәлігі шонда. Мұнда нақ міне легенда деген біздің номинация бар. Ол міне бірден бір жыршыға берілешек. Шылай берілешек. Бойында проектның міне өзіншәлігі шонда. Бұл міне ғымыми специальный приз. Хамдуна Тимиргалиева. Хамдуна Тимиргалиеваға. Мен ойлаймын, енді алдағы жылдарда меңа да бәлкім болыр. Мына шушы Мен енді бек бақытлы биыл мына ұстаз боларақ өзімнің саңғатқа кірткен үлішім енді 35 жыл бет енді бір ғана ел түгіл, соған көре өзімнің сондай мүмкіншілік бергенлері үшін өзімнің шәкіртім білән шушы проектта дуэт башқарғаныма енді сондай шаныш білдірген үшін жетекшілерімізге бек зор рахмет. Ғымыми бір премия дегенде, шуны ескертіп өтесі келе, біз бүтін татар сәңғатын татар эстрадасын бейелерге алымайбыз бұл премия білән. Біз Бұлғар радиосы тыңлаушыларының фикірін білдіреге, Бұлғар радиосының фикірін білдіреге тілейбіз мұны шушы премия білән. Ғафу етіңіз қосыласым келе. Ең мұхимі бұл жыршыларының түрлі болуына, һәм енді мына шошындай бәйгелерінің түрлі болуы, ол бізге сойлап алу мүмкінлігі бере. Халыққа, жыршыға, һәм енді радиодағы ішшілер бізге. Ең мұхимі, біз демократик заманда яшайбыз, сойларға мүмкін. Рахмет. Тағын сұраулар бар ма? Да. Мүмкін? Вот по итогам пресс-конференции понятно, что пока главная интрига остается, сколько стоить будет фестиваль. А все-таки хочется узнать, может быть, еще есть какая-то интрига вот именно в плане наполнения, в плане песен, в плане содержания этого фестиваля. Вот что, чего вы пока не готовы раскрывать, каких карт, может быть, что-то необычное будет? Журналистлар шундай интрига деген сөзін ярата. Сіз шуға интриганлар өзіңізде вообще. Что касается интриги, ну, как таковой большой такой интриги, скорее всего, и нет, скорее всего, но у нас уже шоу, можно так сказать, начнется в фойе. Уже в фойе зрители милли премии встретят живая музыка, световое шоу. Так что и все участники, все зрители милли премии уйдут со звездой золотой. Аннары бұл біздің бик зор бәйрәм, жыр бәйрәмі. Біз мұнда мына көп жыршыларны біз шушы проектта қатнашабыз. Ол біздің үшін аралашу. Ол аннары тәжірибе, бір-біріміз білән тәжірибе топлау, бір-бірімізді қарап, біз бит көбей бірге үйренеміз. Мына нәрсе киген екен, шулай оқ костюмларны біз анда енді барлап шығамыз, барымызда пышылдап енді піш-піш келіп. Мына бәйрәм, бұл шын саңғат бәйрәмі, жыр бәйрәмі. Мұнда тамашашы келе күшләп билет алып келмей, мұнда келе өзлерінің яратқан жыршыларын көреге. Олардың қияфәтлеріне, мына мен біләм, мені де көп кіші келер қараған, неше екен, мені рахатын қортайды мекен, жоқ мекен деп еме. Анары келелер өзлерінің яратқан жырларын тыңларға. Олар бит юққа ғына телевизор алдында отырып, СМС голосованиялар беріп отырмайлар. Олар бит енді нақ мына шул артистны шул концертта 9 декабрьда пирамидаға барып тыңларға, көрерге, рахат, ләззат аларға деп, мына бұл шул бәйрәм. Бұл нақ мына шушы. Қаминді, ел нәтижесі? Біздің бұйылғы премияның шығары да бірге болық деп атала. Чүнки әрбір тамашашы, әрбір тыңлаушы өзінің фикірін, өзінің көңіл жылысын бередір, тоғыш бергенде де, яратқан жырын сұрағанда да, яратқан жыршысы үшін жөн атқанда да. Шуңа көрайында біз келген әрбір тамашашыға бірге болық деген шығар білән, шушындай түштамғалар, йылдызларда решешекпіз. Рахмет. Билет бәясінде әйтмәссізім кен? Билет бәясы біздің ең жоғары бәя 2000 ең төмен бәя 800. Рахмет. Сізге қадар бір сұрау бар. Ярый ма? Немножко каверзный вопрос. А не было от артиста предложения купить какую-то номинацию? Купить, безумно, нет такой возможности купить и выступить. Все-таки... Такой возможности предложить нам купить. Да.
Или не было предложений? Вот я хотел, конечно, купить изначально, но не успел, позвонили, сказали, ты балайда не это кырдыңды, прошел. Yok, просто шундай музыкальный премияларда бітін уақытта шундай жери артисттар халқында арасында что бұл конкурсқа олалар сатып алып, бұл конкурсқа жауап берген шул деп вопрос болды. Бізде халық сайды. Алсынна. Сұрау Бұлғар радиосынан. Шул сұрау еді ме? Сұраулар тауын бар ма? Коллеги, еще есть вопросы? Если вопросов нет, матбугат конференциясын түгеллик. Бик зур рахмат келуіңіз үшін. Всем удачного дня.